أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә иксез-чиксез әйткән хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Менә без яңадан сезнең белән җыелыштык шушы дәресебезгә. Аллаһ Тәгалә бездән шушы дәресләребездән разый булса иде. Шушы дәресләрдән таралган вакытларыбызда Аллаһ Тәгалә куму мәгъфуран ләкум гафу ителгән хәлдә торыгыз дип әйтеп, безне гөнаһларыбыздан аралаган хәлдә кайтарса иде шушы мәҗлесләрдән. Менә бу зикер мәҗлесләрендә менә хадисләр узабыз бит инде. Менә сезнең белән 26 нчы хадискә җиттек. Шулай бит? 26 нчы хадис. Менә без шушы хадисләрне укыган вакытта гына да күпме салават әйтәбез, әйме? Шушы хадисләрне укыган вакытта гына да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең исеме әйтелгән саен, Аллаһ илчесе дигән саен Күпме салават әйтәбез. Шушы салаватларны әйткән вакытта Аллаһ Тәгалә безгә э, күпме кайтара? 10 тапкыр арттырып. Безнең салаватларыбыз пәйгамбәребезгә әйтелә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып безгә кайта. Күпме җәмәгать шушы дәресләрдән күпме без файдалар алабыз үзебезгә. Ә, бу бер, икенче Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең күпме хадисен өйрәнәбез, аның мәгънәсен тыңлыйбыз. Ә бит бу пәйгамбәребез әйткән сүз булса да, хадисләр булса да, бу сүзләрне ул Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән әйтә. Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән башка әгәр әйтсә, ул аның үз сүзе булыр иде. Ә бу сүзләр аның Аллаһ Тәгалә әйтергә кушкан, Аллаһ Тәгаләнең өндәмәсе белән, әмре белән әйтелгән сүзләр. Шуңа күрә э, бу икенче әйбер, бу икенче безгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, безгә без пәйгамбәребезнең хадисләрен укыйбыз, укуыбыз, бу икенче рәхмәте. Һәм өченче дән тагын пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне без күрмәгән хәлдә иман китердек. Шулай бит? Күрмәгән хәлдә иман китердек. Һәм пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер вакытны сәхабәләренә Ничек дип әйтте? Мин кардәшләремне күрәсем килә, ди. Кардәшләремне күрәсем килә дигән. Сәхабәләр әйткәннәр, без синең кардәшләрең түгелмени? дип сорыйлар. Юк, сез минем ди сәхабәләрем ди. Бик якыннар бит инде. Иңгә иң килеп, ислам динен куәтләгәннәр, бергә булганнар. Сез минем сәхабәләрем ди. Ә менә минем, ди, кардәшләрем бар әле, ди. Кемнәр алар кардәшләрем? Алар, ди, миңа, ди, мине күрмичә иман китергән кешеләр, ди. Мине күрмичә, миңа ышанып, минем сүзләремне ишетеп, Коръәнне укып, миңа күрмәгән хәлдә иман китерүчеләр дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм әйтә, Миннән ди бер генә аятны булса да кешеләргә ирештерегез. Бәлки кемнәндер минем сүземне ишеткән кеше минем үземнән ишеткән кешегә караганда да нәрсә ди? Хәерлерәк булыр ди. Шулай бит? Менә шуңа күрә пәйгамбәребез вакытында аны күргән килеш иман китермәгән кешеләр булды. Хәтта үзенең абзыйсы Әбу Талиб иман китермәде, янында яшәсә дә, Күпме яхшылыклар эшләгән булса да үзе. Ләкин безне Аллаһ Тәгалә күрегез, безне сайлап алды. Меңәрләгән, йөз меңләгән кеше арасыннан, миллионлаган кеше арасыннан нәкъ менә безне сайлап алган бит. Без шатланырга тиешлебез, шушы дәресләргә килә алганыбызга, менә нәкъ без килдек шушы дәресләргә. Менә ул чын бәхет кайда? Менә ул чын бәхет, чын Аллаһ Тәгаләнең э, кемгә рәхмәте булганлыгын шуннан аңларга була. Менә без килеп утыра алдык бит монда. Кемдер килә алмады бит. Кемдер бит намазда түгел. Кемдер шөкер итми. Кемдер бисмиллаһ да әйтми. Ә менә без килдек шушы э, дәрескә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисләрен тыңларга. Һәм нинди шатлык менә бу. Пәйгамбәребез кыямәт көнендә менә шушы мине күрмәгән, үзен күрмәгән, күрмәче иман китергән кешеләрне сагынып көтәчәк, сагынып көтеп тора. Менә без дә җәмәгать шушы шатлыкка, э, шушы бәхетләргә ирешсәк иде кыямәт көннәрендә. 26 хадис, бу хадис җәмәгать э, садака бирү хакында шулай ук. Моның әлбәттә бәйләнеше бар үткән хадисның эчтәлеге белән. 25 хадисның эчтәлеге белән бәйләнеше бар. Ләкин монда җәмәгать кешенең буыннары турында сүз бара. Кешенең буыннары турында сүз бара. Ан Әби Һурайрата радияллаһу анһу. Бу хадис Әбу Һурайрадан килә радияллаһу анһу. Каля Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аллаһ илчесе әйтте ди. Куллу сулама минән наси галәйһи садака. Куллу яумин татлугу фихи шәмс. Һәрбер кояш чыккан көнне, һәр кояш чыга торган көнне ди, һәр көн саен кешеләрдән ди садака бирү таләп ителә. Садака бирү таләп ителә. Һәрбер буын саен дигән. Һәрбер буын саен. Менә кешенең буыннары бар тәнендә. Менә бармак буыннары бул, булсын, тездәге булсын, кулдагы, терсәктәге булсын. Әгәр дә ул буыннар булмаса, без бит селкенә хәрәкәтләнә алмас идек бит инде. Бу Аллаһ Тәгаләнең зур олы нигъмәте. Менә бу Буыннар саны исәбе саен, буыннар исәбе саен бирелергә тиешле садака ди. Һәр көнне куллу яумин татлугу фихи шәмс. Кояш чыга торган һәр көнне ди. Кояш бит инде һәр көнне чыга бит инде. Димәк, без иртә белән торган вакытта һәрберебезнең өстендә садака бирү вәҗибе була. Каян без аны аңлыйбыз, җәмәгать? Бу хәдистән галәйһи дигән, галәйһи аның өстендә, галәйһи аның өстендә. Менә бу сүз сәбәпле садака бирү вәҗиб икәнлеген без аңлыйбыз. Һәрбер кешегә тиеш. Һәрбер мөселманга. Кәфер инде ул аны белми, ә без белергә тиешлебез. Нинди садакалар бирергә тиеш икәнлекне пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлата һәм ничек иттереп садака бирү юлларын өйрәтә безгә. Ничек садака бирергә? Һәм инде ул сәхабәләргә ничек аны кем булдыра алсын инде, ничек э, шуңа садака биреп бетерә алыйк дип э, әйткәннәр, сораганнар. Һәм икенче хадистә, икенче хадистә күпме буын икәнлеген аңлаткан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Күпме буын? Күпме буын беләсеңме? 360 буын бар. Кешенең тәнендә 360 сустав. 360-ка бүленгән. Моны пәйгамбәребез санаган инде, юкмы? 1400 ел элек пәйгамбәребез саный алмый бит инде. Бу 360 дигән сүзне ул җәмәгать шулай ук түшәмнән алып әйтмәгән. Аллаһ Тәгалә әйткән. Димәк, 360. Моны әйтәләр инде э, шулай ук научный шушындый бер э, могҗиза дип әйтәләр. Научный могҗиза ул каян белергә мөмкин, әгәр ул пигамбәр булмаса, кешенең тәнендә, гәүдәсендә 360, нәкъ 360, 360 тирәсе димәгән, 360-тан күбрәк димәгән, 360 дигән. Бу җәмәгать икенче хәдистә ансы. Ул хәдис җәмәгать Гайшә радыяллаһу анһа килә. Имам Муслим риваятендә икенче хәдисне шулай ук укып китәсем килә сезгә. Тегесеннән бүленмичә, тегесеннән бүленергә кирәкми. Бу икенче хәдис 360 буын хакында. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иннәһу хулика куллу инсанин мин бани адама аля ситтина ва саласимиатин мафсил." Адәм балаларыннан ди һәрбер кеше 360 буын белән яратылды. Фәмән кәббәраллаһа, әгәр дә берәү Аллаһы Тәгаләне олыласа, Аллаһу әкбәр дисә, вә хәмидәллаһа, әлхәмдүлилләһ дисә, мактаса, вә хәлләләллаһа, тәһлил әйтсә, лә иләһә иллаллаһ диеп, вә сәббәхаллаһ һәм тәсбих әйтсә, субханаллаһ диеп, вә әстәгъфәраллаһ, әстәгъфируллаһ дип әйтсә, Вә газәлә хаҗәран ган тарикин нәс, кешеләр йөри торган юлдан ташны алып ыргытса, әү шәүкәтән яки чәнечкене алып ыргытса, әү азман ган тарикин нәс яки бер сөякне алып ыргытса дип җәмәгать күрәсезме, аерым-аерым әйтә боларның һәрберсен. Таш, сөяк, чәнечке. Һәм инде башка әйберләр дә шушылай. Мәсәлән, юлның өстендә дә торырга мөмкин. Мәсәлән, күпердән чыгасың, күпернең өстендә агачлар үскән ул һәм ул иелеп тора, салынып тора күпер өстенә һәм кешеләр аннан иркенләп йөри алмыйлар. Шушыны кисү, юлны ачу шулай ук юлны чистартуга керә. Вә әмрин вә әмәра бимагруфин вә әмәра бимагруфин. Әгәр ул кеше изгелеккә өндәсә, әмер итсә, әмер итсә, ул садака. Әү нәһә ан мункарин. Начарлыктан тыйса, ул садака. Гадәдә тилкә ситтина вә сәләсимиәти суләмә. Шушы 600 360 буын хәтле ди. 360 буын хәтле садака биргән булыр. Фәиннәһу ямши яумәизин. Һәм ди, шушы көнне шушылай эшләсә ди, шушы тәхмид, тәсбих, тәкбирләрне әйтсә, юлны чистартса, изгелеккә өндәсә, начарлыктан тыйса, ул вакытта ди, ул көнне җәһәннәм газабыннан үзен коткарган хәлдә йөрер ди шул көнне. Фәиннәһу ямши яумәизин ва кад захзаха нәфсәһу ганин нар. Ул көнне җәһәннәм газабыннан үзен коткарган хәлдә йөрер ди. Бу җәмәгать, бу хәдис 360 буын хакында. Бу хәдис Гайшәдән килә радияллаһу анһа, ан уммил муъминин. Риваять кылучысы Муслим, имам Муслим. Һәм бу 26-нчы хәзер дәвам итәбез. 26-нчы хәдисне дәвам итәбез. Димәк, һәр көнне, кояш чыккан көнне адәм баласы садака бирергә тиешле. Аллаһ Тәгаләнең бу җәмәгать адәм баласына нигъмәтләре турында сөйли бу. Бу нигъмәт, без аны белмибез. Мәсәлән, әгәр дә бер җирдән бу буыныбыз авырта башласа, әй бит, сизәбез без аны, шундук, әйме? Эй, моннан сызлый диябез. Эй, моннан авырта дибез. Моннан бөгелдем дә шытырдап куйды диябез. Бөгелеп булмый дип әйтәбез. Ул буыннар. Димәк, җәмәгать Аллаһ Тәгалә шуның белән искә төшертә. Бу нигъмәт, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте иксез-чиксез. Без аны бөтенләй исән-сау йөргән вакытта уйламыйбыз да бит. Бөтенләй уйламыйбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, иң беренче ди, кыямәт көнендә хәзер Аллаһ Тәгалә кешеләрне җыя. Кешеләрне һәрберсен бит инде аерым-аерым китерә, үз каршына, әйме? Үз каршына китерә дә, э, болай дип әйтә. Эй, адәм баласы ди. Әләм нусаххи ләкә җисмәкә. Синең ди, без тәнеңне сәламәт кылмадыкмы дип әйтә икән. Без син, тин, синең тәнеңне сәламәт кылмадыкмы? Әләм насқыйка мин маин барид, без сиңа салкын булган, тәмле булган суларны эчертмәдекме? Дип әйтә икән. Бу иң беренче ди. Иң беренче кешеләрдән шушылай сорый һәрберсеннән. Синең тәнеңә сәламәтлек бирмәдекме? Бу хәдис җәмәгать шулай ук Әбу Хурайрадан килә. Сахих Тирмизидә бусы. Бу хәдис Сахих Тирмизи. Каля Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям, "Инна әүвәлу ма юс'алул абду анху яумал кыяма" Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә сораячак. Иң беренче сорау ди. Иң беренче сорау. Нигъмәтләр хакында. Нигъмәтләр хакында. Ән юкалә ләһу анарга әйтелер. Әләм нусаххи ләкә җисмәк. Синең җисемеңне, җисем, тәнеңне сәламәт кылмадыкмы? Дип сорый. Һәм анары ва нарвика минәл маил барид һәм без сине эчертмәдекме су? Тәмле салкын суларны эчертмәдекме? Дип сорый икән. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре хакында соралачакбыз барыбыз да. Менә бу һәрбер буын бу нигъмәт. Бу буыннар нигъмәт. Без аларны карап тормыйбыз. Алар һәрберсе җәмәгать, ана ничек иттереп, бөтенесе үз урынына куелып, бөгелмәле, сыгылмалы булып, адәм баласын чиксез матур иттереп, дөньяга китергән Аллаһ Тәгалә шушы буыннар белән. Нигъмәт икәнлеген онытмагыз ди. Бу нигъмәт Тәкәсүр сүрәсендә нәрсә дип укыйбыз? Иң ахыргы аят, Иң ахыргы. Сумма әйтеп бирегез. Сумма латус алунна яума идин ганин нагим. Карагыз, җәмәгать, нигъмәтләр хакында һичшиксез соралачаксыз, ди Аллаһ Тәгалә. Бу өзеп әйткән, өзеп әйтә. Ла тусалунна. Баштан да Шушы хәбәр дә килә. Лә дигәнне кисәкчәне куя Аллаһ Тәгалә. Лә тусәлүннә ди. Соралачак сыз ахырдан да ныгыта торган хәрефне куйган. Лә тусәлүннә башыннан да ахырыннан да. Һичшиксез соралачак сыз ди. Нигъмәтләр хакында. Ә бездәге ул нигъмәтләр хәзергесе вакытта безнең баш түбәсеннән ашып ашып киткән. Безнең баш түбәбездән ашып. Су авыл җирендә генә торсак та су кертмибез, су чыгармыйбыз, керләрне юмыйбыз. Ыргытабыз гына, киптереп бирә, утуклап. Аны инешкә алып төшеп чайкамыйбыз, аны урамда элмибез. Утюгны учак өстендә кыздырмыйбыз, утюглаган вакытта. Телефоннарыбыз кесәдә, стационарный да бар, интернет, өебез, өйләребез якты, чыра ягып яки лампа, сукыр лампалар булган элек бит инде сукыр лампалар дигәнне беләсездер инде, пузырексыз. Чыралар, Урманга утынга бармыйбыз, аны алып кайтмыйбыз сөйрәтеп, аны кисмибез, ярмыйбыз. Без бөтенләй хәзер ялкау, бөтенләй ялкауланып беттек. Аллаһ Тәгалә шушындый зур нигъмәтләрне китерде безгә. Искитмәле тормышта яшибез. Моның өчен соралачакбыз. Хәзер карагыз, җәмәгать, хәтта э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәдинә урамында йөргән вакытта Ач булып, ачлыктан. Карагыз, Аллаһ илчесе ач булган. Без нәрсә ашарга белмибез хәзер. Иртә белән нәрсә пешерим икән? И обедта. Ул бит җәмәгать иртә белән, кич белән ужин, обед, завтрак дигән әйберләр юк ул. Алар җәмәгать кайчан менә ризык тапканнар, шушында ризыкланганнар. Ә без аптырыйбыз, кичә менә пешергән идем бит инде моны, хәзер бүген нәрсә пешерим икән? Без инде хәзер аптыраганнан нәрсә ашарга белмибез хәзер. Шулай бит инде. Аптыраганнан э, нәрсә кияргә белмибез. Бусын мин бит инде, бусын никахта кидем бит инде диябез. Уже туйга ярамый ул. Туйда икенче кирәк. Моны бит инде мин хәзер нигә выпускнойга киеп бара алмыйм, выпускнойга аерым кирәк. Последний звонокка аерым бүтән кирәк. Беренче сентябрьгә бүтән кирәк. Менә шушындый җәмәгать. Без нишләргә белмибез хәзер. Ә бит болар өчен соралачакбыз. Бөтен нәрсә өчен соралачакбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәдинә урамнарында, Мәдинә урамында йөргән вакытта ачлыктан ач урамда очрата, аннан соң йөри-йөри Әбу Бәкерне һәм Гомәрне очрата, радияллаһу анһума. Аларның урамда йөрүләре бу вакытта төнлә булган инде ул, кич белән нинди сәбәп белән урамга чыктыгыз дип сорагач, Гомәр дә, Әбу Бәкер дә әйтәләр, Эй, Аллаһ илчесе, без ачлыктан урамга чыктык, диләр. Мин дә шушылай бит, ди. Һәм шул вакытта болай уйлашалар да, баралар бер әнсарның өенә. Кунакка барырга уйлыйлар. Хәзер керәләр. Аның йортына бу хуҗасы өйдә булмый. Хатыны боларны каршы ала. Э, хуҗа каясың дип сорыйлар инде. Безгә ди ризык табырга, су табырга чыгып киткән иде. Бераздан ул кайта, кайта да Аллаһ илчесен һәм аның ике иң күркәм иптәше бит инде. Сахабәләр. Бу үзе дә сахаба бит инде. Ләкин аларның ниләрен, кадерләрен, хөрмәтләрен белә. Э, шундый шатланып китә, нинди хөрмәтле кунаклар ди бездә ди. Һәм ул аларга хөрмә китерә, су китерә, боларны ашый торыгыз әле ди. Һәм алар шушы су белән э, хөрмәне ашый торалар һәм үзе пычак ала, пычак алып, э, сарыкны суеп, тунап, пешереп китерә, каршыларына куя шушы итне. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм алар шушы ризыкны күргәч күзләре яшьләнә. Күзләре яшьләнә. Алар хәзер хөрмә ашыйлар, су эчәләр һәм э, шушы сарык итен ашыйлар. Һәм нәрсә дип әйтә Гомәргә дә, Әбу Бәкергә дә? Менә ди, вәлләзи нәфси биядиһи ди, э, җанымны кулында тотучы Аллаһ белән ант итеп әйтәмен ки, ди, шушы әйберләр хакында соралачаксыз, ди. Бөтен әгәр дә җәм бу, бу, бу бит инде хәләл, алар аны таламадылар, ул бит кунак итте бит инде аларны. Ләкин моны да Аллаһ Тәгалә искә алачак. Ягъни мин сезгә ризык бирмәдемме? Ягъни сез менә мин сезгә шушы кешене җибәрмәдемме? Шушы вакытта дип әйтеп. Ул бит инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бит инде ул. Сорай, сораячакмын, ни ашадыгыз дип түгел, дөрес аңларга кирәк. Ни ашадыгыз дип түгел, ул бит ач. Ә кәферләрдән инде сораячак Аллаһ Тәгалә, шушы ризыкларны ашадыгыз, шөкер иттегезме миңа? Юк, дип әйтә теге кеше. Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, бу шулай ук сахих хәдис, Аллаһ Тәгалә әйтә, син мине онытканың кебек, мин сине бүген онытам, дия. Икенче кешене китерә. Теге әйтә, сиңа нигъмәтләрне бирдемме? Бирдең. Шөкер иттеңме? Юк. Әйтә шушылай. Шөкер иттеңме? Юк. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә тагын, син мине онытканың кебек, мин сине онытам, дия. Бу монардан да зуррак кайгы бармы, җәмәгать, хәсрәт? Аллаһ Тәгалә оныта бит аны кыямәт көнендә. Бу аят Әл-яума нәнсәкум кама нәситум ликаа яумикум һәдә. Бүген ди, мин сезне онытам ди, сез мине онытканыгыз шикелле ди. Менә күрәсезме ничек? Гел шөкер итәргә кирәк Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре өчен. Гел. Менә капкан саен бисмиллаһ әйтергә без гадәтләнергә тиешбез. Кап, капкан саен бисмилла. Аллаһ Тәгалә несен ярата ди, капкан саен бисмиллаһ дип әйтергә. Аннары соң йоткан саен альхамдулиллаһ дип әйтергә. Чөнки бөтенесе нигъмәт. Әйткәне бар, менә монда йоту рефлекслары, йоту э, ниләр, мускуллары эшли. Кайбер кешеләр йота алмыйлар бит. Йота алмый. Шундый зур нигъмәтләр Аллаһ Тәгаләнең. Менә бит монда бөтенесе буыннар бит инде алар, буыннар. Без алар өчен шөкер итәбезме, юкмы? Юк, җәмәгать, шөкер итсәк тә, бик аз шөкер итәбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, бик аз шөкер итәсез ди. Һәм өченче кешене китерә. Бу кеше монафик була. Мин сиңа нигъмәтләрне бирдемме? Бирдең, Раббым, ди. Шөкер иттеңме, ди. Шөкер иттем, ди. Намаз укыдым, ураза тоттым, зәкят садакасы бирдем. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә моның авызын томалый. Авызын томалый да, моның аякларын һәм кулларыннан сөйләтә. Куллары һәм аяклары, буыннары бөтенесе әйтәчәк, юк, без шөкер итмәдек, дип әйтә. Без шөкер итмәдек, дип әйтә. Бу алдый. Алдамакчы була инде. Ә моның шуннан соң әйтә, үзенең аякларына, кулларына әйтә шушы монафик әйтә, нишләп минем өстемнән тордыгыз дигәч, безне Аллаһ Тәгалә сөйләтте, дип җавап кайтаралар. Җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре шундый күп, аларны санап бетереп булмый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ин тагудду нигъмәталлаһи ла тухсуха" ди. Әгәр сез санап китсәгез, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен һич санап бетерә алмаячаксыз. Менә без җәмәгать кич белән ятабыз, күзләребезне йомып, күз кабакларыбыз авырая, әйе бит. Э, без бит менә ул пәрдә кебек. Пәрдә бит инде ул. Пәрдә белән Аллаһ Тәгалә томалый. Менә без тәрәзәләребезне томалап куябыз бит инде төнлә, әйе бит. Я жалюзилар белән, я э, чаршаулар белән. Аллаһ Тәгалә безне матур иттереп ясаган күз кабаклар. Күзләр хакында әйтә. Менә иртә белән торгач, күзебез белән э, иртә белән торабыз, күзебезне ачабыз. Әлхәмдүлилләһ, бөтен нәрсә күренә, әйме? Тәрәзә ачылды. Ләкин кайбер кешеләр уянган вакытларында күзләре күрми. Сукырлар. Күз кабаклары ачыла да, ябыла да, ләкин күз күрми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әләм нәҗ'ал ләһу гайнәйни." Без анарга ике күзне яралтмадыкмы, ди Аллаһ Раббыбыз әйтә. Шундый нигъмәтләрне Аллаһ Тәгалә саный безнең. Игътибар итми торган, э, уйлап та бирми торган шушы олы нигъмәтләр хакында. Шуңа күрә менә әле монда 360 буын кешенең тәнендә. Шулар өчен һәрберсе өчен без садака бирергә тиешлебез. Э, нинди садакалар бирергә була шушы буыннар өчен? Тәгъдилу бәйнә иснәйни садака. Әгәр дә син ике кешене дуслаштырсаң, ике кеше арасында гадел хөкем итсәң, яки аларны килештерәсең, бәхилләштерәсең, яки Аларны гадел хөкем итәсең, ике ара араларында кайсысы гаепле, кайсысы гаепле түгел, менә шуларны ачыклап. Ике кешене килештерүең, ди, килештерүең, садака. Менә бармы андый шундый кешеләр? Бу бит инде җәмәгать бозыштыру хәерлеме, әллә килештерүме? Хәзер җәмәгать без күбрәк бозыштырабыз. Мин инде бозыштырабыз дип инде гомумән әйтәм инде. Кайбер кешеләр чыннан да бозыштыралар, сүз йөртеп бозыштыралар. Менә синең турында шулай дип әйттеләр, болай дип әйттеләр. Ягъни бозыштырабыз. Алла сакласын. Бусы инде садака буламы? Бусы инде җәмәгать җинаять була, җинаять. Ә менә син килештер. Хәтта ялган сөйләүдә рөхсәт ителгән бит. Ялган сөйләү. Синең турында яхшы сөйләде, фәлән-фәлән кеше сине ул белә, аның белән аралары начар икәнне. Икесенә дә барып әйтә, бер-берләре хакында синең турында яхшы сөйләде дип. Синең турында матур сүзләр сөйләде дип. Әйтү бу җәмәгать килештерү өчен. Бу садака ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Бу бер садака булды. Ва тугину раҗула фи даббатихи фатахмилу лаху алейха. Бер кешегә ди атына яки дөясенә утырган вакытта ярдәм итүең садака ди. Элгәре бит инде атка, дөягә утырга утырганнар бит инде. Кайбер кешенең инде я хәле булмаган, я аягы авырта торган булса инде сикереп утыра алмый бит инде тиз генә. Анарга күтәреп аны күтәреп утырырга булышуың садака ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Яки бүгенгесе көндә дә автотранспортка утырган вакытта, мәсәлән, тотып керәсеңме, мәсәлән, әйме, автобусдан кергәндә баскычлардан, э, аның таягы, бәлки инвалид та, бәлки култык таягы белән йөри торгандыр. Аны күтәреп алып керәсең. Җәмәгать ат дия дип кенә чикләнергә ярамый. Машина, машинага кергән вакытта ишекне ачасың, бәлки бабай утыра торгандыр, әби иркенләп кенә утырсын дип әйтеп, анарга мөмкинчелекләр тудырасың. Төрле кеше бар бит. Бу садака ди. Җәмәгать, бер нинди акча түгел монда, акча йөрми. Әу тарфагу лаху алейха матагаху садака. Яки ди, утырган кешегә йөге авыр булса, капчыгымы, чемоданымы, Утырды, ләкин үзе белән алган әйберләрен күтәрә алмый. Анырга яки авыр, мәшәкатьле, аны күтәреп куярга булышасың. Әгәр дә бер кеше юлда, мәсәлән, батып ята икән, кар булсын, башка җирдә булсын, аны шулай ук тертеп чыгару, булышу садакамы, юкмы? Садака. Әгәр дә юлда берәр кеше басып тора икән, бигрәк тә буран, мәсәлән, яки э, караңгы, Яки салкын, әй бит. Син машинада барасың, рәхәтләнеп җылы да, ә ул мескен бөрешкән анда, бәлки үләргә дә мөмкин. Нишләргә тиеш син аны? Син аны утыртырга тиеш. Ләкин җәмәгать бер искәрмәсе бар, исключение. Әгәр дә үзең өчен курыксаң, утыртмыйсың. Үзең өчен курыксаң, әгәр дә, мәсәлән, э, төнлә, әй бит, ышанычлы кеше түгел. Шундый вакытларда үзең өчен курыксаң, утыртмыйсың. Ул вакытта вәҗеп түгел. Ләкин куркыныч булмаса, утырту обязательно, урысча әйткәндә, вәҗеп. Чөнки син аны юлда калдыру, калдырсаң, син аның өчен җавап бирәсең. Ул дәүләт законнары буенча да шулай әле. Ник аны беспомощь э, хәлдә калдырдың дип әйтеп, аның статьясы да бар. Дәүләт законнары буенча да. Димәк, әгәр дә юлда бер кешене туктатып утырттың икән, шулай ук бу садака була. Ә инде аны ул әгәр дә акча сузса, аны алмасаң, юк, мин сине акча өчен утыртмадым, Аллаһ ризалыгы өчен утырттым дисәң, бу бигрәк тә инде әҗерле булачак. Вәл кәлимәту тайибәту садака. Нәрсә бу? Кәлимә тайибә? Яхшы сүз. Яхшы сүз. Әйе, яхшы сүз. Иң яхшы сүз нинди, җәмәгать? Иң яхшы сүз ул кәлимә тайибә. Ла илаһа иллаллаһ. Дөрес, ла илаһа иллаллаһ. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди Муса алейһиссәламгә? Эй Муса, ла илаһа иллаллаһны үлчәүнең бер як тәлинкәсенә җиде кат күкләрне һәм җиде кат җирне Үлчәүнең бу як тәлинкәсенә куйсаң, лә илаһ иллаллаһ авыррак ди. Шулай ук Коръән уку ул яхшы сүз, яхшы сүз, әйе, шулай ук садака. Һәрбер хәрефе саен шулай бит. Һәрбер хәрефе саен Аллаһ Тәгалә ун әҗер бирә. Һәрбер хәрефе саен. Яхшы сүз, кешеләргә яхшы сүз әйтүең, күңелгә шатлык кертү, Күңелгә шатлык кертү, кешене шатландыру. Тереләсең дип әйтү, мәсәлән, тереләсең. Синең хакта э, э, синең тормышың да яхшы үзгәрешләр булачак дип әйтеп, мәсәлән, анга яхшы э, сүзләр әйтүең Юатуың бу садака була, кәлимә тайибә була. Шулай ук дингә өндәү бу яхшы сүз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман ахсану каулан мимман да'a иля Аллаһ". Аллаһ Тәгалә юлына чакырган кешедән дә яхшырак сүз сөйләүче бармы, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аның сүзеннән дә яхшырак. Димәк, моны да без онытмаска тиешлебез. Аллаһ юлына өндәү ул садака. Яхшы сүз. Ва бикулли хутватин тамшиха ила салати садака. Һәрбер мәчеткә барган вакытыңда атлаган адымың саен Ул садака ди. Һәрбер атлаган адымың саен садака. Бу инде җәмәгать, җәмәгать намазларына барган ирләргә кагыла. Җәмәгать намазына бара торган ирләргә. Һәм шулай ук сез дәрескә килгән вакытта шулай ук Аллаһ Тәгалә юлында бу кешеләргә дә шулай ук Аллаһ Тәгалә әҗерләрен бирә. Бу садака бирәсез дигән сүз. Өең ерак булса да, якын булса да. Атлаган адымың саен әҗер. Һәм бу садака булып бара. Ва тумитул әзә ганит тарикы садака. Һәм юл юлда ята торган бөтен комачаулый торган әйберләрне алып ташлавың, чистартуың садака ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, минем ди э, өммәтемдәге кечкенә булган һәм зур булган әҗер һәм саваплар һәм гөнаһлар күрсәтелде дигән, миңа күрсәтелде ди. Мин күрдем ди. Һәм шушы ди изгелекләр арасында ди, изгелекләр арасында иң кечкенә изгелек өммәтемдәге юлда ята торган комачаулый торган әйберне алып ташлау ди. Һәм начарлык күрсәтелде ди, өммәтемдәге ди. Ул ди мәчеттәге төкрек ди. Мәчеттәге төкрек. Элгәре вакытта бит инде паласлар булмаган бит инде, җир идән булган. Һәм анда кайбер кешеләр инде төкергәннәр. Ягъни бу шулай ук гөнаһ санала. Кечкенәләрен дә күрдем ди, һәм кечкенә булган изгелекләрен дә күрдем ди. Бу хәдискә тагын өстәмә Тагын җәмәгать бу хәдисне куәтли торган тагын бер хәдис бар, сахих булган, имам Муслим риваять кыла торган. Бу хәдис Әбу Зәрдән килә, радияллаһу анһу. Әбу Зәр радияллаһу анһу әйтә: Юсбиху аля кулли сулама мин ахадикум садака. Һәр көнне иртә белә торган вакытта сезнең буыныгыз саен садака бирү тиешле, дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Бу шул ук хадис кебек, ләкин бераз икенче төрлерәк. Фәкуллу тәсбихатин садака ди. Һәрбер тәсбих ул садака. Ва куллу тәхмидәтин садака. Һәрбер әлхәмдулилләһ дип әйткән сүз тәсбих садака. Ва куллу тәһлиләтин садака. Һәрбер тәһлил садака. Ва куллу тәкбиратин садака. Һәрбер тәкбир садака. Ва әмрун бил мәгъруфи садака. Изгелеккә өндәвең садака. Ва нәһйун анил мункари садака. Начарлыктан тыюың садака. Ва юҗзиу мин залика ракаатан яркаухума мин ад-духа. Һәм шуларның барысын да ди алмаштыра торган шундый Аллаһ Тәгалә җиңеллек биргән. Шуларның бөтенсен алмаштыра торган, шушы садака бирүләрне алмаштыра торган 360 буының өчен садака биргән саналасың, әгәр дә ди иртә белән ике рәкәгать духа намазын укысаң дигән. Ике рәкәгать намаз укыйбыз. Аның вакыты кайчан? Кояш чыгып, сөңге буе күтәрелгәннән соң кояш чыга да бер 15-20 минут уза, ярты сәгать уза мәсәлән, һәм духа намазын укыйсың ике рәкәгать. Һәм менә бу синең көне буена шул җитә дигән сүз. Күрәсезме, Аллаһ Тәгалә җиңеллек биргән. Бу хәдистә Аллаһ Тәгалә безнең өстебездән төшерә шушы садака бирү бурычын ике рәкәгать намаз белән. Һәм шуның өчен галимнәр әйтәләр, духа дигән намазны, духа намазын укуда һәр вакытта даимчылык күрсәтергә кушалар. Вакыты кайчанга хәтле дәвам иткәнлеген беләсез. Зәвәл вакытына хәтле, ягъни кояш Төш вакытына уртага килеп җиткәнчегә хәтле, анда инде намазның вакыты чыга. Менә хәзергесе вакытта 12 туларга 15 минутта өйләнең вакыты керә. Менә шушы вакытка хәтле инде укып өлгерергә кирәк. Ике рәкәгатьне. Ике рәкәгать. Ә инде күбрәк укырга телисең икән, тагын укырга була. Мәсәлән, ике рәкәгать укыдың да, зәвәл вакыты кергәнчегә хәтле күпме телисең, шуңа укырга була. Улар барысы да садака. Менә бу Әбү Зәрдән тапшырылган ул шул 360 буын өченме, әллә просто садака? Әбү Зәрдән тапшырылган хәдис бу духа намазы хакында. Гайшә радияллаһу анһадан килгән хәдис. Ул 360 буын. 360 буын хакында. Шулаймы? Дөресме? Монысы бу намазы 360 буын өчен садака була. Әйе, әйе. Әйе, 360 буын өчен. Бу хадисләр җәмәгать берсен-берсе куәтли торган хадисләр. Шуңа күрә менә бу садака ни өчен садака була? Чөнки Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләре өчен Без үзебезнең тәнебез белән шөкер итеп садака биргән саналабыз. Чөнки намаз укыган вакытта тәннең бөтен өлешләре нәрсә эшли? Катнаша. Шулай бит? Тәннең бөтен өлешләре катнаша. Шуның өчен без садака бирәбез, Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәтләре өчен шөкер итәбез дигән сүз. Ә менә шушы шөкерләр өчен Шушы нигъмәтләргә шөкер итүебез хакында Аллаһ Тәгалә һәрберебездән сораячак. Ничек шөкер иттең дип әйтеп. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтә: Әләм наҗ'ал лаху айнайни Вә лисанәү вә шәфәтәйни. Без анарга ике күз кылмадыкмы, бирмәдекме, ди. Без анарга, ул адәм баласына, ике иренне, ди, бирмәдекме, ди. Телне бирмәдекме, ди. Шөкер итәр өчен, зикер итәр өчен, Аллаһ Тәгаләне мактар өчен, гел тел белә бит инде. Аңа күрә үзебезнең шушы телләребез белән, иреннәребез белән Аллаһ Тәгаләне күп зикер итәргә, аңа шөкер итәргә гадәтләндерергә тиешле булабыз. Җәмәгать, шушының белән бүгенге хадис, 26 хадис тәмам. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, изге гыйлемнәр алып, изге гамәлләр кылып, ишеткәннәребезне гамәлдә кулланырга насыйп итсә иде. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Субханак Аллаһумма ва бихамдик. Әшһәду ан ла илаһа илля ант, нәстәгъфирука ва натубу илейк. Ахырызыбыз.